Чираттагы кытлау хатыбыз Иске Мастяк авылына юллана. Бүген үзенең 60 яшьлек матур юбилеен хөрмәтле якташыбыз Нугаева Румия Кәшаф кызы каршылый. Әлеге матур гомер бәйрәме белән ихластан яраткан тормыш иптәше Рәшид Зарифович, балалары Фәргать, тормыш иптәше Гөлнара, оныгы Данис, улы Фәхим, тормыш иптәше Светлана, оныгы Егор һәм кодагыйлары барча туганнары да кытлыйлар. Ходай безгә бүләк иткән изге җан бит синәне. Саф, ак чәчәк төсле синең йөрәгең. Моны без сабый чактан ук тоеп үстек. Сагыш шатлыкларыңны ярты сүздән, йөрәк тибүеннән аңлаган, күз карашыннан хәлеңне тоеп юаткан тагы кем бар икән? Ике ул, ике игезәк үстерергә әткәй белән сезгә җиңел булмагандыр. Әмма сез булдырдыгыз. Бүген инде без үз гаиләләребез белән, үз тормышыбыз белән яшәп, сезне оныклар белән сөендерәбез. Ихластан, сезгә бар игелекләрегез өчен дә түбән генә башыбызны иеп, рәхмәт укыйбыз. Иң йомшак куллар, син сөйгән куллар. Иң тәмле сулар, син биргән сулар. Иң моңлы күзләр, син баккан күзләр. Иң тугры сүзләр, син әйткән сүзләр. Җирдә булган бөтен шатлыгыңны, хисләреңнең иң яктысын, йөрәк әрнүеңне, хыялыңны, уйларыңның иң татлысын тик син безгә багышладың һәм бүген дә моны аклыйсың. Әти белән тигез яшәгез сез, ничек матур парлар йөргәндә. Шулай бергә каршы алыгыз сез без сагынып кайтып кергәндә. Кытлы булсын олы юбилеең, бүген 60 яшәнкәй үзеңә. Җиршиклар түгел, изгелегең, нурлар сибеп тора йөзеңә. Әтиебез, бала оныкларың, туганнарың булсын янәшә. Барчабызның йөрәк җылысын тыеп, шатлыкларга уралып син яшә. Бүген гомер мизгелеңнең матур бәйрәме, хатын-кызның акыл туплаган, асыл, иң күркәм чоры. Киләчәктә дә сәламәтлек, бәхет, яңадан яңа куанычлар, мул тормыш телибез сиңа. Кайгы-сагышны күрмичә, изге дөньяның бар рәхәтлекләрен күреп, бергә күңелле итеп туганлашып яшәргә Ходай насыйп итсен. Синең белән аралашу кодагыебыз үзе бер бәхет. Бар изгелекләрең, яхшылыкларың үзеңә меңләтә кайтсын. Теләкләрнең телим изгеләрен, бәхетләрнең телим зурысын. Шатлыкларның телим көтмәгәндә килә торган иң нурлысын. Һәр чак шулай яшьлек дәрте синдә янып торсын, җәйге учактай. Саулык, байлык, күп шатлыклар шиксез булсын язгы уфыктай. Кадерле Румия Кәшафовна, якыннарыгызның теләкләре чынга ашсын. Алдагы матур җыр бары сезгә багышлана.